Галиева Амина, 3-нче сыйныф. Муса җилләр. Җилләр, исегез, болытларны кисегез, зәңгәр диңгезнең өстендә ак дулкыннар ишегез, алтын буда кырларны тибрәндереп үтегез, боз тауларның куарга, төньякларга китегез. Җилләр, сез җитез, сез исә сез нинди тиз, тик бер сорау бирергә, зинһар рөхсәт итегез. Җир өстендә шундый тук, шундый иркен, тормышлы, шундый киң һәм шундый нык, шундый матур күренешле. Әллә ничек диңгезле, әллә ничек урманлы, шат кояшлы, көндезле, тагын берәр ил бармы? Җилләр әйттеләр, мондый ил тик бер генә, чәчәк кенә, гөл генә, безнең туган ил генә.